Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 kanalında турыдан-туры эфирда мәдәни ағарту тапшуы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Шигърият шактый кылычлы тема. Шигырь ул күңелнең, хиснең, халәтнең чагылышы. Бүген без танылган шагыйрь Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе лауреаты Рифат Сәләхнең иҗаты белән танышырбыз. Ул татар дөньясына нинди фикер җиткерергә тели икән, шуны ачыкларбыз. Хәерле көн, исәнмесез, хуш килдегез. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Ничек кәефләрегез? Кәефләр бигәйбәт, шундый рәхәт сезнең шундый күңелле студия. Бик зур рәхмәт җылы сүзләрегезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшырубыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшырубызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Рифат, инде әңгәмәбезгә күчкәнче, башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта һәм бай иҗатыгыз турында булыр. Карыйбызмы? Карыйбыз. Игътибар экранга. Рифат Сәләх Буа районы Яңа Шәшкап авылы егете. Студент елларында иҗат дөньясына кирип китә. 52 әдәби иҗат берләшмәсенә йөри башлаган шук әсәрләрен район, республика матбугатында бастырып өлгерә. КДУның юрфагын тамамлаган егет Идел журналында, Шәһри Казан, Дарул Фөнүн газеталарында хезмәт куя. Иҗаттан китеп тә тора, ләкин узакка түгел. Күңеле белән язу-сызу эшенә, шигърияткә омтыла. Рифат бүгенгесе көндә Татарстан китап нәшриятында балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты бүлегендә мөхәррир булып эшли. Ул 6 китап авторы. Быел Татарстан китап нәшрияты тәкъдиме белән Ак фәрештә һәм Мин синең хыялың китаплары өчен Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика премиясенә лайык булды. Мәдәни ағарту тапшыруында чын мәгънәсендә иҗатта актив кайнаучы Рифат. Менә Рифат, чыннан да инде белүебезчә, сез баянда да уйныйсыз, җырлыйсыз да, көйләр дә иҗат итәсез. Әфәрин дип кенә әйтәсе килә. Без инде бүген күбрәк шигърият хакында сөйләшербез. Менә сездән шигърият сезнең өчен нәрсә ул дип сорагач, сез яшәү яме дип әйттегез. Менә әлеге сүзегезне дәвам итеп, шигъриятның тормышыгыздагы роле хакында сөйләшеп үтәсе килә. Бу инде фәлсәфиерәк сораушылар бит. Дөрес, ул менә шагыйрь кешегә шундый әйбер инде ул, шагыйрь кеше шигырь язмыйча торса, аның дөньясы караңгылана башлый, ничектер тоныклана башлый, аннан соң үзенең яшәгәннең мәгънәсен күрми башлый. Шуңа күрә безгә һәрвакыт иҗат итеп тору кирәк һәм ул иҗат итеп тору беренче чиратта үзебезнең күңел халәтен ачып бирер өчен. Шагыйрь кеше бит ул гарәп теленә тәрҗемә ителә, шагыйрь ул ни дип сөйләде? Дигән мәгънә бирә ул. Тәрҗемәсе дә бик матур бит. Чөнки бөтен дөньяны ничек туймлаган кеше дип тә кабул итәләр аны. Һәм бу чынлап та шулай. Мин дә үземнән генә түгел, башка иптәшләремнең, дусларымнан да әйтә алам. Һәрберсенең менә шундый ничек туймлавы бар. Әдәби иҗатны халкыбызның халәтен дип әйтгәндә, торышын, вазгыятны, башка берне. Шуңа күрә шагыйрь кешеләр алар күбрәк шушындый бер гаделсезлек булса, нәрсә булса, беренче чиратта алар бу дөньяда Менә мине тагын шундый сорау кызыксындыра. Рифат Сәләхнең шигырьләрен ничек туа икән? Кайдан илһам аласыз? Үзе киләме, әллә инде барып аласызмы? Әлбәттә, ул илһам алу беренче яза башлаган чорда бик кирәк әйбер иде. Чөнки инде ул бит Отырымда язым әлі деп кенә башламай. Ләкин мин мөгаен шулай башлангандыр да ул. Язым әлі дип, чөнки укытучым инде 5нче класс Сәләхва кертте дә, татар теле укытучысы: "Рифат, син иртәгә шигырь язып кил, шигырь язарга кирәк, син шигырь яза аласың" диде ул. Мин үзем аптырадым да инде, гомер язганым да юк. Кайтып 4 ел язып килдем. Шуннан соң ничектер шушы белән кызыксынып киттем, ләкин ул онытылып торды. Борынга кызлар исе керә башлагач, теге хисләрне куя вакытта үзеннән үзе мәхәббәт шигырьләре иҗат ителә башлады. Инде алар студент чорында һәм студентлык чорында һәм башка вакытта шулай күп иҗат ителә, Аллаһ рәхмәте. Хәзер инде күбрәк милләт язмышы белән борчылып, аның язмышына кайгыртып яшибез. Ләкин ничектер менә бу кайсы темага яздым икән, әле мен дип борылып карасаң, бер генә темада
Yazыл түгел туры килмәй келе ул теге. Менә бу мәхәббәт шигырь дисәң, ул мәхәббәт турыгына булып чыкмый. Бу милли шигырь дисәң, ул милли шигырь генә булып чыкмый. Менә шундый ничектер аның өчен шикләр юк инде. Аны темаларга бөлеп карап мөмкин түгелдер мөгаен. Менә бер теманы әйтергә оныттыгыз, миңа калса, ул да булса дин темасы. Әлбәттә. Һәм әйтергә кирәк, әлеге тема сезнең иҗатыгызда аерым бер мөһим урын алып тора кебек. Менә мондый шигырьләр язу өчен Мәсәлән, динне белмәгән килеш, хәтта күфер сүздә әйтеп иҗат иткән кешеләр бар безнең ул шагыйрьләр арасында да бар. Ялгыш мәсәлән, да бер билгеле шагыйребез, әни ул безнең Алла дип әйтеп җибәргән җирләре бар. Шуңа күрә әлбәттә гыйлем булмаган килеш, дин турында бик язылмаска тырышырга кирәктер мөгаен. Әлбәттә инде безнең башлангыч белем күбебездә бар, һәм шуны тотырга кирәк. Шул гына. Туктале мин анда дин турында уйламыйча гына иҗат итим әле дип, алай киткәндә адашып китергә мөмкин кеше һәм шул Алла сакласын безнең бит теге җәһәннәмнән исерекне чыгарганнар язучы тора икән һаман. Ник мине чыгармыйсыз дип әйтәләр ди. Син һаман укыйлар әле ди. Шуңа күрә менә шундый куркыныч шигырьләр безнең әйткән сүзләребез алар бик җаваплы. Чөнки безнең күп кеше укый. Шуңа күрә җаваплыгын тоеп иҗат итәргә кирәк. Уйлап язырга кирәк, шулай бит? Аннан соң тагын шундый мәгълүматкә таба булган идем. Сезне якын кешеләрегез һәм шул вакытта сезнең белән бергә эшләүчеләр хәзрәт дип атап йөртәләр икән. Инде шулай шаярып, яратып, моны Газинур Мурат башлады. Газинур абый бергә эшләйдер ул вакытта. Ул безнең Татарстан китап нәшриятында әдәби бүлек мөхәррире иде. Шуңа күрә ул кергән сайын башта Рифат дип әйтәдер, яннар бер заман хәзрәт дип әйтергә өйрәнеп китте. Сакал да йөрткәнгә күрәдер инде мөгаен. Шунда дингә дә якын кеше булгач, шулай миңа үземә ул сүз ошый. Әлбәттә ул кушамат түгел, әлбәттә аны бөтен кешегә дә әйтәләр. Чөнки бездә андый кушамат кешеләр бихисап, Аллага шөкер. Шуңа күрә Аллага шөкер бик сөенеп торам. Әлбәттә Ислам университетында укыдым, шуңа күрә дә мөгаен шулай дип әйтә торганнардыр. Менә иҗатыгызга ниндидер нәтиҗә ясап, халыкка төп нинди фикер җиткерәм дип әйтер идегез? Моны мөгаен бу ничек дип әйтим? Әлбәттә мин күңелемдәге булган гүзәллекне, матурлыкны бәлки булмаганындадыр, бәлки дөньядан күргәннәрендер, бөтенесен җыеп халыкка тапшырырга тырышам. Ниндидер протест шигырьләре, алар мин ничектер алай матур килеп чыкмый дип әйтер идем. Шуңа күрә ничектер менә шу дөньяның гүзәллеге турында язылган шигырь әйбәтрәк, уңышлы дип саныйм үзем. Шуңа күрә кешегә гүзәллек өләшергә тырышам. Инде нинди максат, нинди фикер, аның турында инде безнең галимнәребез, әдәбият галимнәре бар. Алар уйласыннар. Алар нәрсә әйтергә теләгән Рифат дип уйласыннар. Минем төп максатым шушы, кешеләргә күбрәк гүзәллек өләшү. Менә аннан соң бер шигырегездә мондый юллар бар. Чит телләр юлатмый, көлдерми, гам да югаларда, моң да юк. Димәк, инде сезне чын мәгънәсендә милләт җанлы шәхес дип әйтеп була торгандыр, шулай Әйтеп була. Аңлашылды фикерегез. Аннан соң без бит инде менә үзегез әйтеп үттегез, гадәттә бит инде шагыйрьләр алар туры сүзле булырга тиеш дип әйтәбез. Менә шулай да сезне куркыткан темалар бармы? Куркыткан дип әйтмәс идем яны. Ул ничектер безнең барыбер кагылмый торган темаларыбыз бар. Без инде әлбәттә нинди генә шушы безнең яшәгән илебезнең законнарына каршы бармаска тырышабыз. Инде рөхсәт ителгән ысулларда бик күп бит. Шуңа күрә алай теге тыелган темаларга кертмәскә тырышабыз, анысы бар. Ләкин барыбер шагыйрь кеше үз фикерен ишә кала алмый. Ул булай әйтмәсә тегеләй әйтә, шуңа күрә бер дә борчылырлык булмый. Ул һәрвакыт менә ул киртәләр булмаса, гомумән иҗат кешесенә киртәләр куярга кирәк. Шундый бер әйбер бар. Әгәр иҗат кешесенә киртә куймыйсың икән, ул үсми. Әгәр киртә куясың икән, ул бу якка үсә, теге якка үсә, әллә каян бәреп чыга. Менә гөлне ничектер томалыйсың, ул барыбер таш арасында килеп чыккан шикелле, иҗат кешесе менә шулай иҗат итәргә тиештер. Чишмә суы кебек, шулай бит. Аннан соң менә тагын шунысы да бар, бер кем өчен дә сер түгел, шигърият телен аңламаучылар да бар. Шулай бит. Менә бу нәрсәгә бәйле икән? Ничектер менә шигырь дигәч, бу бит инде башка дөнья, күктә эчеп йөри торган фикерләр дип кабул итүчеләр бар. Рәтиф Хаташ сүзе белән әйтәсе килә. Хәзер ниндидер Мөслим районында шигырь ясый икән ул. Һәм артта инде ниндидер егетләр сөйләшеп, ылгырлар сөйләшеп торалар шигырь укыган чагында. Шул вакытта Рәтиф абый караганда соңгы рәтләргә сиңа моны инде шигырьне аңларга күсәк, угылы күсәк дип әйткән. Чынлап та күсәк, угылы күсәк булган кешеләр мөгаен бардыр инде ул арабызда. Ләкин белмим, минемчә һәрбер кешенең күңелендә шигырь яши. Әгәр кешенең күңелендә матурлык нинди булса, яхшылык, игелек бар икән, ул чиракта кеше барып шигырьне аңлаячак.
Һәм ул бит шигырь белән шигырьнең дә аермасы бар. Мәсәлән, ниндидер акыл өйрәтә торган, ниндидер кыры сүзләр белән язылган шигырьне бүтән кешегә тыңлыйсы да килмәй, укыйсы да килмәй, һәм ул аңларга уйларга мөмкин бу шигырьне аңламый. Ләкин әгәр дә ул чын шигърият булса, минемчә бүтән кеше аңлый ала. Мәсәлән, шул Тукайны укыйбыз бит, барыбыз да туган телне беләбез. Инде нинди генә профессиядә булсак та, нинди генә дөньяга караш белән яшәсәк тә, татар халкының арасында Тукайны белмәгән кеше юк дип уйлыйм мин. Шул Хади Такташларны, шул Муса Җәлилләрне һәрберсен дә беләбез. Шуңа күрә минемчә чын шигърият ул барыбер үтеп керә. Барыбер бүтән кешенең дә шул телнең вәкиле булган кешегә үтеп кермичә калмый ул. Ondan soң бит әле менә соңгы вакытта чәчәкләп язу күренеше дә бар. Әйтик, артык төп темадан читләтеп узу. Менә мондай әйберләр кирәк микән безнең шигъриятыбызга? Минемчә Артык мотор сүзләр эзләү дип әйтим әле. Мин булай дип әйтер идем, моны инде әлбәттә без иҗат итик. Нинди генә мотор, кемдер образларны бутап бетерә дип әйтик инде. Образ, моның фикерен сәсәң дип кеше аптырап кала чагында, андый шигырьләр дә бар. Һәм киресенчә, кыры мантык бара да, монда кая шигърият дип эзли башлыйсың. Минемчә буларның барысы да кирәк. Үз урынына кирәк. Кемгәдер менә нәкъ шундый яшарга мөмкин. Кемгәдер анда рәхәтләнеп образлаган исәсе бер нәрсә уйлыйсы килми аның. Исәсен рәхәтләнеп яганы кешене тыярга. Шуңа күрә, әгәр дә ул аның бит барыбер менә кагыйдәләр бар, нинди генә нәрсә булса да, иң мөһиме шигърият булсын, шигырь булсын. Һәм аның әйтер, ничек дип әйтим, бирер фикере, күңел матурлыгы булса, минемчә нинди генә шигырь булса да ул барачак. Әлбәттә, мин монда инде ниндидер югары таләпләрне дә әйтмим. Кемдер, мәсәлән, минемчә барыбер бу икесе дә шамада булырга тиеш, урталыгын табарга кирәк. Урталыкта булмаганнарга аларның үз кешеләре бар, укучылары. Шуңа күрә бер дә борчылырга кирәкми. Иң мөһиме иҗатта булырга кирәк. Иң мөһиме иҗат кирәк. Тегеләй дә яз, булай да яз, ләкин сине укучы барыбер булачак. Алга һәм алга. Менә тагын шундый бер момент бар дип әйтим инде рус сүзе белән әйткәндә. Менә элегрәк шагыйрьләр шигырь укып мәйдан җыйганнар. Менә бүгенге көндә бу әйберне кайтару мөмкин хәлме? Без моны әкренләп кайтара да башладык буга инде. Чынлап та минемчә шигъри сүз мөмкин хәл, ләкин монда икенче мәсьәлә бар, безнең тел мәсьәләсе. Әгәр дә инде татарча аңлый торган кешеләр арасына чыгасың икән, анда әлбәттә шигырь укырга да була. Ләкин икенче ягы бар, хәтта татарча аңламаган кешеләр, мин үзем төрле җирдә шигырь укыганым булды. Инде башка чит илләрдә әйтик, урыслар арасында да татарча укыганым булды. Алар барыбер ул аның моңын тоялар, аның яңгырашын тоялар. Шуңа күрә ул шигърият гомумән телгә генә бәйле түгелдер мөгаен, һәм шуңа күрә мәйданда тотарга була. Аның өчен бары тик оештыра белергә кирәк. Бүгенге көндәге халыкны өйрәнеп, безнең пиар менеджерларыбыз бар, оештыра белүчеләребез бар. Минемчә оештырырга һәрвакыт мөмкин. Хәзерге вакытта бит әле мондый чаралар җырлар белән дә өрелеп бара. Җырлар белән булса инде шунысы кызык бит ул. Безнең теге ниндидер билгесез генә җырчының Instagram зәлтеле билгесез генә җырчының ниндидер бер социаль челтәрдә әсәрләре бик күп, мәсәлән, язылучылар бик күп була. Шагыйрьләр нинди генә яхшы булса, аларны әзрәк беләләр. Чөнки җыр барыбер киңрәк тарала кешеләргә. Менә проектлар турында әйтә башладык. Шуларның берсе турында безнең хәбәрчебез дә мәгълүмат туплап кайтты. Хәзер инде бергәләп сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Нигә кирәк шигырь, укучысы булмаса? Татар китабы йорты, Идел журналы һәм Язучылар союзы тарафынан оештырылган, шушы атама астында стартланган проект кыска вакыт аралыгында үзенең тамашачысын тапты. Безнең төп максат гомумән бу проектның. Безнең бит инде яшь иҗатчылар күп. Идел журналы ул гомергә бит инде яшь иҗатчыларны таныту, яшь шагыйрьләр, яшь язучыларны күрсәтү мәйданчыгы булган, анда аларның әсәрләре һәрвакыт басылган. Хәзердә ул шулай үзенең эшчәнлеген дәвам итә. Һәм инде әмма бүгенге көндә бик мөһим, теге журнал битләрендә генә калмыйча, ниндидер офлайн чаралар уздыру. Чыннан да бүгенге көндә безгә мөһим яшь шагыйрьләрне күрсәтү, таныту аларга ул чыннан да җитми. Бит, әлбәттә, менә Идел журналында инде аларның теге шигырьләре, әсәрләре басылып килә. Әмма җитми ниндидер яшьләр форматлары. Проектның асылы бик гади. Яшь шагыйрьләр берәр татар әдибе һәйкәле янәшәсендә җыелып, үзләренең шигырьләрен рупраша бар Казанга укыйлар. Бу бик кирәкле чара. Бу шигырьләрне урамда уку турында мин үзем дә уйлана идем. Шундый бер нәрсә оештырганмы икән әллә дип, чынлап та ул безнең көннәргә җитми торган чара. Һәм менә шушы чараны әлбәттә мин оештырган булсам, шундый масштаблы итеп оештыра да алмас идем. Мондый чаралар бер дә артык түгел, өст-өстенә оештырылып торса да безгә таманга гына туры килә. Халык та шигырьгә сусаган. Үзебездә шагыйрьләргә дә менә безгә укырга мәйдан кирәк. Әгәр дә
аның укучысы булмаса, тыңлаучысы булмаса, ул шигырьләрне язуның мәгънәсе бөтенләй булмый бит. Без бит инде шул халык өчен дип, аларга барып ирешсен дип тә язабыз. Һәм шушы чаралар ачык һавада булуы тагын да күңеллерәк. Біз исә үз чираттыбызда яшь иҗатчыларга, әһәмиятле проектларыбыз авторларына, оештыручыларына бары уңышлар гына теләп калабыз. Шуннан да бик үзенчәлекле проект һәм яшьләрнең менә мондый чараларга тартылуы шуннан да бик сөенечле. Менә үзегез ничек яшьләрне бәялисез? Безнең Аллаһка шөкер яшь иҗатчыларыбыз бар. Алар гөрләтеп иҗат итәләр. Мин аларны өметле дип саныйм. Әгәр дә кеше үз юлы белән бара икән, үзенең фикереннән нык була икән, минемчә, аларның өметләре зур, әлбәттә. Аларга өметемне баглыйм һәм киләчәктә гөрләтеп иҗат итәләр дип беләм. Татар әдәбияты яшәячәк алып теләсә. Әлбәттә, мин монда проблемалар да күрәм шул вакытта. Тел мәсьәләсе, мәктәпләрдә татар теле кимү ул инде безнең, мәсәлән, шул Татарстан шаятның китап сатуын турыдан-туры киметте. Шуңа күрә бу бер безгә тәэсир итмичә калмый, ләкин шуңа да карамастан, әле Аллаһка шөкер безнең мөмкинлекләр бар, куәсебез бар әле. Менә бу яшьләргә игътибар җитәме соң? Игътибар, әлбәттә, менә минемчә җитәр шикелле. Җитәр башта, әлбәттә, үзләренә тырышырга кирәк, күбрәк җиттергә, беренче чиратта яшь булгач игътибар төнә әлегә уйларга түгел аларга. Әлегә менә күбрәк иҗат итәргә кирәк. Менә дөресен әйтим, менә сезнең белән әсәрләрне караганда, мин монда күпчелек шигырьләр барыбер яшьлектән килгән шигырьләр. Әгәр дә мин шул таналып кына, күренеп кенә йөргән булсам, мөгаен иҗат итәргә вакытым да калмаган булыр иде. Иҗат та итеп булмас иде моның кадәр. Шуңа күрә аларга күбрәк бер нәрсәгә карамыйча иҗат итәргә кирәк. Ә инде танылу ул үзенә үзе киләчәк. Аның өчен тырышырга әлбәттә бер кадәр көч куярга кирәк, ләкин ул төп максатларга тиеш түгел безнең. Безнең үз максатыбыз ул иҗатны сыйфатлы, югары дәрәҗәдә иҗади үсеш белән һәрвакыт үсеп, булга барып иҗат итеп. Менә җыентыкларыгызга да тукталып үтәсе килә. Әйдәгез әле тамашачыларыбызга таныштырып үтегез әле. Менә сезнең каршыгызда бусы 2021 елда чыккан "Мин хыялың синең" дигән китап, Рифат Салих иҗат иткән дип әйтегәндә. Моның редакторы Ленар Шәйх, бу мотор итеп шулай дизайнер дип әйтик, Ратмир Әхияров. Ул инде менә шулай итеп фотоны Лилия исемле кызыбыз төшерде, фотографыбыз. Шулай барыбыз бергә иҗат иткән китап булды инде бу. Әлбәттә, аның эше бик күп булды, Аллаһка шөкер, аны сайлау, аны төзәтү бик вакыт алды. Ләкин Аллаһка шөкер бик матур гына китап чыкты дип саныйм. Әлбәттә, мин бер бүлеген аның дингә багышлаган дип әйтергә була. Җомгадан соң дип атала. Һәм гомумән ул шигырьләрне мин дин шигырьләрен дип әйтегән, дин турындагы шигырьләрне бик китапка кертү яклы түгел идем. Ничектер алар котлау шикелле, җомга белән тәбрик иткән шикелле иде, ләкин Озан радиосына биргән мин ул шигырьләрне, алар аны яздырганнар. Язырга тыңны кара әле. Әйбәт кенә матурган шигырьләр икән, барны куярга кирәк дигән нәтиҗәгә килдем. Һәм шуңа күрә аның бер бүлеге шулай багышланып киткән дингә. Калган өлеш әлбәттә мәхәббәт, туган телебез, илебез турында шигырьләр. Шул вакытта милләт турында әйе. Шул тәрҗемәләр дә бар. Әнә бу шигырь Ак фәрештә дип атала, 2010 елда чыккан иде. Мөхәррире Газинур Мурат, бизәлеш мөхәррире Миләүшә Паваҗиева иде. Менә шул китаптан бер шигырь кылдым. Әйдәгез әле. Ак фәрештә. Тузганақлы болын, уртасында бер кыз. Эй, ышыра җилгә тузганакны өреп, күзләренә карый иң якты йолдыз. Ул ышырган мамык, ак фәрештә кебек. Тузганақлы болын, кичә сары иде. Бүген иртән аны аклык китте күмеп. Эй, ышыра җилгә тузганаклар илен, ак күлмәкле бер кыз, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын, булырбыз бер бездә. Безне күреп гөлләр һаман торыр көлеп, мәңгелеккә алып китәр безне көздә. Ышар безнең җаннар, ак фәрештә кебек. Искиткеч шигырь. Ак күлмәк дигәч ничектер үзем турында әйтеп кабул итеп утырдым. Шундый мәхәббәтле, шундый якты хисләр белән сыгарлан. Бик зур рәхмәт бүләгегез өчен. Чыннан да бик тәмле булды дип әйтәсем килә. Рифат, инде шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Сезгә без иҗатыгызда ихлас күңелдән зурдан-зур уңышлар телибез. Һәрбер эшчәнлегегез сезгә шатлык алып килсен. Амин. Сау булашабыз. Тамашачыларга әйтер сүзләрегез булса рәхим итеп җиткерә аласыз. Ярый, кадерле тамашачылар, әлбәттә татар шигъриятен яратыгыз, телебезне, динебезне саклагыз. Буның киләчәктә безнең татар халкы яшәүе бары тик бездән генә тора. Нинди матур сүзләр. Бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә очрашулар булып торсын. Насыйп булсын.
Hürmetli televizor koruçular, bugünkü şular idi. Sizning bilan Gülüse Sыңгатуллина булды. Сау булыгыз, келесі очрашуларга кадәр.